Сәләр місіз, саулар місіз, қадірлі достар? Ойламаған жерден Москвадағы фатирін алыштырдым. Бірсінен екіншісіне көштім. Қазір енді көресіз, міне шушындай бойында қазір көшінген фатирдан мұны яздырам. Бүтін көшіну мәшақатлары өтті. Көшіну процесінің ең қызған үліші болды кеше. Бұл турда ise мен сізге қазір толы бір репортаж көрсетем. İktibар білен қарағыз, анасын фикірлеріңізді yazırсыз. Сіздің де көшіну шұры шулайрақ болды ма? Жеңілірек болды ма, қатлаулырақ ма, фикірлеріңізді күтіп қалам. Міне әйтерге де қорқып тұрам. Міне менің тұрмышта нендеген өзгеріш болмасын, ол әр уақыт оңайаққа бола. Білмеймін, сіздің тұрмыш шулай мекен, жоқ мекен. Әйтерге де қорқам, күстеге көрмесін. Һәм әне әйтейінде, міне көшінесің, бек қиындыр, мәшақаты көп. Мен айтам, әне жоқ, мәшақаты ол мәшақаты вақытлы шәбет. Анан соң міне сен көшінгеннен соң, ол тұрмыш оңайаққа өзгеріп кетерге мүмкін. Мен әйтейік, міне шушы көшінуден бар тек плюсларын ғана көрем. Міне біріншіден мен бит элекеге фатирдан мында қадар ара бик якын. Міне велосипед белән килдем бит әле. Міне ол велосипед, монысы башка төрлесе, мен алар икәү 10 минутлык юл. Мен әйтәм, әгәр дә шәһәрнең бер башына икенче башына йөри башласаң, ол бит күче бит, анда чыннан да мәшәкате күп булыр. Монда ара менә велосипед белән бер 7 минут булгандыр. Һәм менә карагыз, менә бу минем йорт, менә мин күченгән йорт, күченә торган. Менә аның каршында шундый заманча площадка. Элек мин ВДНХ-га йөридем, площадкада шөгыльләнер өчен. Хәзер күреп торасыз, анда бару бер 40 минут җәяү, но велосипедта 10 минут барасы. Монда чыктың, һәм синең каршыңда менә шушындый спорт белән шөгыльләнүчеләр өчен бер үзенә күрә бер җәннәт. Мин язу сызу шөгыльләнеп кирилеп кая шөгыльләнәм, уже күз күрмәс дәрәҗәгә җитә, колактан пар чыга башлый. Бу бердән яхшы әйбер түгел. Шуңа күрә мин уйлап торам, менә кая вакыт арып китәсең икән, үземчә уйлый башладым. Менә монда чыгасың, бераз шөгыльләнеп аласың, җилләнәсең, яңадан керәсең. Мәсәлән, көненә шулай 2 тапкыр чыгып керергә була. Иртән һәм кичен. Чөнки минем үземнең төп эшендә азан белән бәйле, ул күбесенчә шул компьютер каршында утырып. Шуңа күрә бу спорт мәйданчыгы минем өчен бер дәва булыр дип уйлыйм. Менә заманында ничек төзегәннәрдер бу йортларны. 2 лифтта бик кичкенәме, пассажирский. Менә зур-зур әйберләрне ничек менә монда алып менәсең. Ярый, менә мин менә шулай алып кирдем велосипедны. Тәрәзәләргә тибеп. Менә чыгарам. Менә чыгардым. Менә карагыз. Что монысы? Бастырам. Менә бер лифт шундый, икенче лифт шундый. Икесе дә пассажирский. Вот зур әйберләрне ничек алып керергә? Әле алып кергән юк. Менә бу квартира. Әлегә зур әйберләрне шушы фатирга күчергәнче, аның нинди хәлдә икәнен күрсәтәм. Менә карагыз. Менә монда кухня. Менә шушындырак хәлдә. Менә монда кухняны күргәч, беләсезме, мин беренче курста укыганда шу факта безнең университет авылына керткәннәр. Без аның беренче торучылары идек. Анда нәкъ шушындый кухня иде. Менә карагыз, минем яраткан хатын кызым, яратканнарның берсе. Менә Алиса монда күчеп утырды. Менә шушындый балкон бар. Булар беләсезме, бу алдан әйтәм 3 бүлмәле фатир. Мин шуның берсендә торачакмын. Ләкин аның төп хикмәте нәрсәдә? Ул менә шушы видеоны төшерүче Алексей исемле егетнең фатиры. Менә монда зал булачак. Алар башка фатирда торалар. Бу фатирга исә алар кичкенә балалары белән соңра күчәргә җыеналар. Менә мин торган арада алар һәрбер аерым бүлмәгә ремонт ясаячаклар. Шуңа күрә шушындырак крутой түгел, бу крутой булачак әле. Менә карагыз, менә монда тәрәзә аркылы нәрсә күренә. Әнә тегендә күрәсезме? Мәчет күренеп тора. Әнә, аның манаралары. Менә шушын, белмим, азан тавышы ишетелә микән, юк микән. Һәр хәлдә менә шушы мәчеткә карап минем көнем башланачак. Бу бәлки үзенә күрә бер билгедер. Әйдәгез, игътибарга таба. Мондай ишекләр берлегездә сакланды микән? Менә иң изге урыннарның берсе. Мин инде көйләп тә куйдым. Менә карагыз. Минем эш урыным. Менә компьютер, менә ноутбук, менә бу узган хуҗалардан калган, менә шушындый шәп кресло. Күз алдына китерәсем, элек мин менә бу гадәти урындыкта утырган булсам, менә күрсәтегез бу урындыкны. Бу урындыкта утырсам. Хәзер исә менә патшалар шикелле шушындый шәп креслода. Менә монда бүтән әйберләр әлегә үгелгән. Менә шушыннан да мәчет күренеп тора.
Менә монда бу ковролин дип атала. Ковролинме бу? Ковролин? Белмим инде. Озын сүзнең кыска шул. Менә монда узган хуҗалардан гүлләр дә калды. Менә туалет белән ваннаны да күрсәтик. Монда да ремонт ясалачак. Әйтәм бит, мин торган арада күрәсең, бер бүлмәгә ремонт ясалып, мин шунда күчәм буладыр инде. Ә мин күчкән бүлмәгә ремонт киләчәк. Киттек алга таба. Менә тагын шулай бик яхшы гына уже урнашкан бүлмә. Менә монда шулай минем төп байлыгым бу Озонда сатыласы товарларның бер өлеше. Тегендә бер балкон күрсәттем бит мин сезгә, әйме? Менә бу икенче балкон. Бу балкон түгел, лоджия дип аңлаттылар. Бу балконда шулай ремонт ясалачак. Менә минем күчеп утырды 2 велосипедым да. Менә шушындый кичкенә генә экскурсия, монда менә чыга юлга. Монда бик зур төзелешләр бара. Машиналар чаба. Ягъни бу якта мәсәлән гел шау-шу булса, теге якта тынычлык. Шуңа күрә әйтәм бит, әгәр дә арып китсәң тынычлыктан, монда килеп карыйсың шау-шуга, шау-шудан туеп китсәң тынлыкка. Менә шундый кичкенә экскурсия, әле анасын зур мебельләр күчеп утыргач, шулай ничек үзгәргәнен күрсәтәчәкмен. Сезгә бер вакыйганы сөйләп үтим. Теге квартирадан бу квартирага әйбер күчергәндә, тегендәге шкафларны сүтәргә кирәк, кроватьларны һәм монда әле телевизор урнаштырасы була. Дрель белән теге браулап. Менә сөйләшкән кеше бар, 2 кеше име, алар разбирать итәргә тиешләр иде һәм шулай ук иде күчерү моментлары белән үзегез күрдегез. Лифтта монда кичкенә һәм шуңа күрә 9нчы катка әйберләрне күтәрәсе дә була. То есть бу көне буена җитәрлек шундый бер вакыйга эш. Мин ул кадәр агач менә шуның эшкә теге уста түгел. Шуңа күрә теге, белгән кешеләрне тизрәк тә булыр дип ялларга дип сөйләшкән. 2 кешегә беләсезме 20 мең сум түләү шарты куелган иде. Менә бүген сәгать 1гә дип сөйләшенгән иде. Инде менә сөйләшкәннән соң да бу кешеләр связьга чыкмый. 2 кеше име алар, шалтыратабыз, менә иптәш малай да шалтырата, тегеләр чыкмый. Аннан соң аларны тәкъдим иткән бер кешегә хәбәр иттек, тегесе әйтә, мин аларга фәлән көн акча биргәнем, бәлки теге бераз эчеп җибәргәннәр дә, һәм шуңа күрә юкка чыктылар. Менә беләсез, Мәскәүнең менә шул ягы бар, монда Мәскәү кеше зур, һәм менә кызганыч сөйләшенгән очракта да кеше менә болай связьга чыкмаска, русча әйтмешли кидать итәргә мөмкин. Менә ни кызганыч, Мәскәүдә шуның очраклар алар шактый. Югыйсә бит инде менә ничә 20 мең икесенә алар эшли алырлар иде. Аларның күрәсең болай да акчасы бар. Шушы 20 меңне белән чагыштырганда менә үлчәүгә куясың икән, бер ягында 20 мең сум эшли аласың. Икенче ягына бу бәлки бу фараз гына, алар барып эчкәннәрдер дип әйтмим. Менә аракны үстен күргәннәр. Менә ни кызганыч әйтәм бит. Менә шундый хәл белән чаршыга туры килде. Хәзер моңа чаклы шулай мебель җыярга булышкан берничә кешегә шалтыратабыз, бәлки бу хәлләрне чыгу юлын табарбыз. Ни кызганыч әйтәм, Мәскәүнең зурлыгы менә шул проблема. Бер-береңә ул кадәр теге ышаныч та белдерергә ярамый, чөнки любой вакытта менә шулай сине шулай калдырырга мөмкин. Менә күрәсезме, мәчет манаралары күренеп алды. Әр ягы дөрестән дә 2 фатир арасы машинада 5 кенә минут барасы. Велосипедта әйтәм бит 10 минут булгандыр. Менә әгәр дә Мәскәүнең бер башыннан икенче башына күченеп йөри башласаң, менә төньяктан көньякка, север на юг ди. Мәскәү бит беләсезме ничек бүленә? Бар север, юг, восток, запад. Бар әле северо-восточный административный округ. Аннан соң ВАО бар, Восточный административный округ, аннан соң Юго-Восточный, Южный, тегесе монысы. Үзен сүзен кыскасы, Мәскәү бик зур шәһәр. Шуңа күрә белмим, ничек шулай бәхет елмайгандыр, тфу-тфу әйтергә дә куркып торам, чөнки менә иптәш малай белән машинада кырмыскалар шикелле берәм, бераз гына машина белән күчерәбез. Әгәр дә дөрестән менә шәһәрнең бер башыннан күченә башласаң, менә ул чакта дөрестән дә стресс булыр иде. Болай чагыштырмача бик җиңеллек белән бара. Тапты кеше, моңа чаклы мебель җыйган бер кеше белән сөйләштек. Әйе, килә алам диде, ягъни ул мебельне җыячак. Без иптәш малай белән ташып торырбыз. Әле машина табасы була. Монда машина табып акча бирсәң кешегә, әйме, любой нәрсәне табарга була. Ләкин менә нишләптер ышанган кешеләрнең менә шулай итеп юкка чыгуы, суга төшкәндә юк булуы, менә монысы бик сәер. Хәзер җәмәгать күрсәтәм. Иске дип әйтимез инде фатирымны, каян мин китәм. Кеше табылды, Аллага шөкер, 1 сәгатьтән киләм диде. Менә бу шкафны сүтеп алып китәсе була. Менә мондагы урындыклар минеке. Менә бу шкафлар шул кадәр рәхәт. Гомумән Икеаның техникасы ул бик яхшы.
Менә кроваты булсынмы, шкафлары булсынмы. Менә күпләр менә мондый велотренажерларны ала һәм аларның ул илгич буларак кына хезмәт итә. Мин былтыргы кыштамы, күздәме алган идем. Мин аңарда йөри идем дәртләнеп, ләкин соңгырада мен спортка да, шушы велосипедка да, нәкъ тренажерга дәрт бетте. Ә болай мин кара күзгә кадәр велосипедта актив йөрдем. Менә мондагы стенадан шулай күп әйберләр алынды. Менә бу кондиционерны мин быел алыштырган идем җәй көне. Чөнки аңа чаклысы бик кыйммәтлесе бар иде, ләкин ул эштән чыкты. Балконнан да күп нәрсә чыкты, чөнки азында сатыласы әйберләрне мин нәкъ менә шушында саклый идем. Монда квартираның ярты байлыгы шушында булгандыр. Менә күрәсезме, хәзер бер нәрсә дә калмады. Ә менә минем артымда кабартылган түбәсе кабартылган супермаркет бар. Анда Виктория дип атала иде. Ләкин ул китте. Мин анда әле бер ай теннис белән шөгыльләндем. Мин видеода төшерәсе идем. Төшереп булмады, чөнки шул кадәр бер начар тренер эләкте. Вообще мин бөтен дәртемне сүндерде. Аңа карата, спортка карата һәм шушы тенниска шуңа күрә бернинди теләктә булмады. Менә шушындагы хәлләр хәзер Аббос исемле кеше, ул мебель җыешканы, аның килгәнен көтәбез. Сездә шулаймы? Аптечка име? Ишә торган дарулар, кайберләренең моңа чаклы ишелгән, калган аларны ташларга кызганыч. Белмим, срокларында әле нормаль. Менә сез анда очракта ни эшлисез ул? Саклыйсызмы ул? Кирәге чыгар дип. Менә карагыз, минем ярты чемодан дару. Яхшымы бу, юкмы? Кирәкме вообще сакларга? Сездә менә минем ничә тапкыр игътибар иткәнем бар, кунакка киләсең, дусларга, таныш бирешләргә һәм аларның дөрестән дә шкафларның мәсәлән аерым бер менә монда әйтик бер бүлеге име. Менә шушы бер бүлеге тулысынча бөтенләй белән тулган була дару белән. Үземдә яшь барган саен шуңа әйләнеп барам ахырсы. Ахырчы беләсезме, үзебезгә грузчик булырга туры килде. Монда орындыклар, шкафлар һәм иң мөһиме менә минем теге велосипед. Барысы да монда кереп бетте. Беләсезме, төбәлә бит әле теге лифт бар. Советский һәм грузовой булмаган. Менә анда ничек керерме икән ул? Менә хәзер барысын да карыйбыз. Менә ярый әле каршеринг бар Мәскәүдә. Иптәш малай, ул обычно механикада түгел, нәрсә диләр әле аны машина. Короче, не механика. Менә шушындай Яндекс Драйв машинасын шулай арендага алдык. Әгәр дә бу грузчиклар белән бергә машина яласак, ул кыйбатрак төшәр иде. Менә хәзер бәясен ахырдан әйтербез, күпмегә төште. 1-2 сәгать тотканбыздыр инде без бу машинаны. Иптәш малай утыра рульдә. Тоже механикада йөргән юк. Монда килгәнче берничә тапкыр заглох. Менә нәрсә булыр микән? Бар да әйбәт булыр дигән ышаныч бар. Беләсезме, нәрсәдә туда проблема. Арткы передачаны таба алмады. Ой, бу реально күченү мәшәкатьләре. Шуның мәгънәсендә мәшәкать баш хәрефтән язып була торган. Менә арткы передачаны таптык. Хәзер менә чыгабыз. Менә герой реалити шоу ди. Монда мин инде кешеләр күреп утырам. Күреп түгел инде, но шуннан да мең тапкыр әйттем инде, күченү эшләре шулай Мәскәү урамнарында шулай бара. Поэтому запикаем. Я уже Дину научился запикивать матерные слова. Знаю, как это делается. Бисмиллахи рахмани рахим. Ой, менә монда менә Мәскәү кешеләре куясыз. Әле Аллага шөкер ерак барасы түгел, менә якын күченүнең плюслары алар бик күп. Менә шулай. Мин бит үземдә механикада йөргән кеше. Мин 2014-15 елда йөрергә өйрәнгән, үземә 14 машинаны алган идем. Бер ел йөрдем, ләкин ОСАГО өчен акчаны күп түләргә кирәк булганлыктан һәм гомумән чыгымнары бик күп булды. Әле мин иншаллах кайтканда гел йокымсырак китә идем, 3 юлда 3 тапкыр туктый идем. Менә шуңа күрә инде әйтәм, машинасы кирәк түгел. Мин вообще машина йөртергә яратмыйм. Менә шундый дуслар булганда җәмәгать яшәп була, һәм күченеп тә була. Безнең әле мебель сүтешкән түгел инде, сүткән без ул. Ул да менә чыгып кирип үзенең машинасына чыгып, анда күрсәтте ничек арткы передачага күчерәсең. Менә җәмәгать. Күрәсезме? Инде грузчиклар. Менә
Хәргә хат төшерә була. Кергән идек, ни белән? Куртка белән ахыр чиктә менә шулай чыгабыз майкадан. Шул кадәр эссе күтәргәндә менә тагын шушы икәй бер калды. Чөнки алар лифтка сыймыйлар. Менә Терли искә менәбез. Ну, юкка гына качасы итмәдек бит инде. Хәт бер файдасы чыкты менә. Менә аларга шөкер. Соңгы калды. Держи. Менә. Менә репортажның ахырына да килеп җиттек. Күреп торасыз, исән-сау, килеш басып торам, бик шат күченгәнемә. Хәзер күчәбез яраткан рубрикага акча санаганны ярата. Теге грузчиклар килмәде бит инде, әйме? Аларга түләнергә тиеш иде 20 000 сум. Әгәр дә без каршеринг алмаган булсак, әйтик менә грузовичков ише водительле машина яласак, моңа тагын 10 000 өстәп түлисе булыр иде. Менә чыгымнарның барлык суммасы килеп чыгар иде 30 000. Ләкин безнең очракта грузчикларга 20 000 сум түләнмәде. Biz үзебез грузчик булдык. Түләргә туры килде менә Аббос дигән җегеткә сүткән өчен һәм яманы җыйган өчен мебелне аңа түләнде 12 000 сум. Каршеринг төште безгә, беләсезме, 1800 сумга. Аның һәр минуты 18 сум тора. Димәк, килеп чыккан без 100 минут тотканбыз. Бу сәгать ярымнан бераз күбрәк. Хәзер бөтен акчаны кушабыз. 12 000 плюс 1800 14 000 диеме. Бу бөтен чыгымның суммасы. Түләнергә тиеш булыр иде теге егетләр килгән булса 30 000. 30 000-нән алабыз 14 000 һәм килеп чыга 16 000. Ягъни экономия җәмәгать 16 000 килеп чыккан. Шәп бит инде, әйме? Менә шуның белән безнең тапшыруыбыз тәмам тапшыру да түгел инде. Бу чыгарылыш уйламаган җирдән яздырылган. Сезгә кызык түгел дип уйлаган идем башта. Анасын әйтәм, ярар. Яздырыйм, бәлки кемгә дә булса кызыгы булыр, кирәге чыгар. Шуның белән мин сезнең белән сау булашам. Пока-пока.